Гөлсинә Галимуллина. Тау җылысы. Тормыш әнә шулай без дигәнчә генә бармый шул. Кай вакыт тигез юлдан атлаганда да абындырып йыга дип белеп әйтәләр. Татарстанның бер районында үскән кыз идем. Ике абыем шул авылда яшиләр. Казанда техникумда укыганда Кавказ егете Нурбәк артымнан калмады. Яраттым. Шуның өчен кияүгә чыктым дип әйтә алмыйм. 35 ел бергә гомер итсәк тә, яратып яши алмадым мин аны. Ир кешене ярату хисенең нинди булганын йөрәк аша кичерү насыйп булмады. Тормыш алып бара торган көчле ир булганга хөрмәт итеп яшәдем. Иремнең нәселе дворяннарга барып тоташа. Кайнанам Мәрьям, кайнатам Батырбәк, энеләре Казбек белән Амурбәк исемле. Тормышлары яхшы, бай кешеләр иде. Туган тумачалары күп. Кунакларга да еш йөрдек. Кайнанам башта ук кунакта утырганда Нурбәк хатыны икәнеңне онытма. Урының өстәлнең түрендә булыр. Теләсә кем белән артык сүз сөйләшмә. Савыт саба юарга булышасы түгел дип килен булып килгән көннән катгый итеп әйтеп куйды. Кайнанаң русча сөйләшә белә идеме әллә дип сорап куйды Җиһания. Ул укымышлы нәселдә тәрбияләнгән, телләр белә иде. Шәһәр китапханәсенә эшкә урнашкач, миңа да бик тырышып Кавказларның җирле телләрен өйрәнергә кирәк булды. Китапханәгә төрле милләт вәкилләре килә. Тик шулар арасында татарча сөйләшә белә торган кешеләр очратмавыма үртәлә идем. 10 елдан соң гына таныштым татар гаиләләре белән. Шуннан соң алар белән бергәләп төзедек җәмгыятебезне. 1995 елда Казанга татар хатын-кызларының кырылтаена да делегат итеп сайландым. Ул вакыттагы тәэсирләрне сөйләп аңлата торган гына булмады. Туган җиремә Кавказдан делегат булып килдем бит. Кояшлы Кавказны яңгырлы Бельгиягә ничек алыштырдыгыз? Җиһаниянең бу соравы аны янә уйчанландырып калдырды. Әйдә чәй ичеп сөйләшик әле. Кыймак камыры куеп киткән идем. Табада биетеп кенә алыйм әле дип кухня ягына чыкты. Кыймак чыжлый башлауга өйгә тәмле хуш исе таралды. Розалия патәлинкәгә салып Җиһания алдына куйды. Ашитыр, ашыккансыңдыр. Татарларым килерме дип дулкынланып ашарга да оныткансыңдыр әле. Синең яшеңдә үзем шулай идем. Ул сөйләнә тагын бер тәлинкә кыймак алып чыкты. Шите кытыр-кытыр килә, ашаганда авызда бал кебек эри торган кыймакның тәме әнисен исенә төшерде. Бик тәмле, ашап туеп булмасмыны диде Җиһания. Яратып ашагач рәхмәт. Бу илгә ничек килеп эләккәнем кызыксындыра сине. Кызым кебек итеп кабул иттем үзеңне, шуның өчен сөйлим. Ишетеп беләсеңдер, 10 ел элек Кавказда халыклар арасында тынычлык бетеп алды. Җирле халыкка яшәү кыенлашты. Йортларга ут төртүләр дә булды. Олы кызым Брюсселгә барып урнашты да, аның артыннан кече кызым белән мин дә күчендем. Күчендем дип җиңелрәк итеп сөйлим. Качаклар булып килеп кирдек без бу илгә. Безне урнаштырыгыз әле дип ялвардык. Кавказда гаиләсе белән улым гына калды. Бу сорауга җавап бирергә ни өчен авырсынып калганнарын аңлады хәзер Җиһания. Урнаштырдылармы җиңел генә? Бельгия миграция үзәгенә бик тә рәхмәтле булдык. 3 ай тирәсе төрле илләрдә килгән качаклар белән бер лагерьда яшәдек. Рәйсә белән Нурания кодагыйлар монда Үзбәкстаннан күченгәннәр. Алар белән әнә шул лагерьда таныштык. Рәйсә белән хәзер үзем дә кодагый булдым. Аның кызы Чаллы шәһәрендә яшәүче энемә кияүгә чыкты. Минем яныма кунакка килгәч таныштылар. Фатирың бик яхшы, шәһәр уртасында диде Җиһания. Наюмга бирелде миңа, Аллага шөкер, йортлы иттеләр. Тик кулымда әлегә паспортым юк. Туган ягыма да кайта алмыйм, күрше тирә илләргә дә бара алмыйм. Кайчан гына документлы булырмын дип 5 елдан бирле көтәм. Дәүләт кенә хәл итә торган зур эшләрең бар икән, Розалия апа. Тизрәк булсын дип телик, Аллаһы Тәгаләдән ялварып сырыйк. 5 вакыт намаз укыган сайын күзләрем күргәндә, аякларым йөргәндә, зихенем бер вакытта туган якларыма кайтып, туганнарым белән очрашырга насыйп итдим. Зарима кызымның гаиләсе бөтен, Ларисым ялгыз бит әле. Яше бара. Намаз сүзен ишеткәч, Җиһаниянең күңеленә ниндидер тыныч рәхәтлек бирә торган иман нуры инде. Күзе намазлыкка, Коръән китабына, дизбегә төште. Безнең йортка килеп тә изге сүзләр укып китәрсең әле. Аның шушы сүзеннән соң Розалияның йөзе тагын да ачылып китте. Ул Җиһаниянең дингә мөнәсәбәтенең нинди югары дәрәҗәдә икәнен күреп, ихлас күңеленнән куанды. Рәхмәт сеңлем, шушындый бар яктан да килгән итеп, нинди ана тәрбияләде сине дип сорады. Җиһания аңа әнисенең тиздән үзләренә кунакка киләчәген әйтеп, аларны күрештерергә вәгъдә итте.
Татар җәмгыятенә теркәлү узгач, миңа хәбәр ит. Бәйрәмне бергә оештырырбыз, ризыкларны безнең өйдә пешерербез. Син эш кешесе, яшь балаң да бар, дип Розалия аны машинасына кадәр озата килде. Кызыма 1 яшь тулган көнне ирем бүләк итте, диде Җиһания. Машина алып бирерлек булгач, иреңдә әйбәт кеше икән. Аллага шөкер. Минем вакытым үз иркемдә. Татар җәмгыятен оештырганда нинди эш бар, минем белән бүлеш. Һич уңайсызланып торма. Европа җирендә үзенә ярдәм кулы сузып торучы милләттәшенең җылы карашын тыюдан Җиһаниянең җаны иреде. Мәрхәмәтле җан иясе син, дип Розалия басын кочаклап алды. Европа уртасында 2 татар хатыны бер-берсенең йөрәк җылысын тыйды. Битләре буйлап сөенечтән тәгәрәшкән кайнар яшьләрен сөрттеләр. Безнең милләт көчле ул. Европада да танытырбыз үзебезне. Әлбәттә, Розалия апа, сез миңа канатлар куйдыгыз. Гатиянең никахын барлык туган томашаны чакырып зурлап үткәргәч, Гөлстан 3 бүлмәле фатирда бер үзе ялгыз калды. Җәйге айлары дачада эш белән узды. Кышкы озын төннәргә кергәч, җаны ялгызлыктан сыкрана башлады. Гатия белән яшәгәндә бер дә булай булмайды дип уйлады. Нишләп тыныч түгел аның күңеле? Кызларының тормышы килеме? Әниләреннән берәр нәрсә яшермиләрме? Визаның вакыты чыкканчы әллә Җиһания янына барып кайтасы инде дип уйлап кына куйды, телефон шалтырады. Ана йөрәгенең сизгерлеге кызы икәнен тойды. Трубканы кулына алуга «Кызым» дип дәште. Җиһания әнисенең хәлен сорашты, үзенең эшләре турында сөйләде, кунакка чакырды. Ялгызлык рәхәт түгел, кызым. Үзем дә кышка 1-2 айга сезгә барырга ниятләп йөри идем. Уйларым мизгел эчендә сиңа барып җитте. Әнисенең кунакка килүе Җиһания гаиләсе өчен зур бәйрәмгә әйләнә. Өстәл янында шаугыр килеп сөйләшеп утырганда аларга үксеп елый-елый Ләйләгөл шалтыратты. Ул телен чак көчкә әйләндереп ире Фабрисның үлгәнен хәбәр итте. Нишләргә дә белмим, кемгә мөрәҗәгать итәргә дә белмим, синнән башка кемгә шалтыратырга кирәклеген дә белмим, зинһар тиз килеп җит. Ире белән әнисенә хәлне аңлатып бирде дә үзен кулга алды. Төнгә каршы машинада үзе генә юлга чыгарга куркып калды. Аның борчулы йөзен күреп, Алин ярдәмгә килде. Рульдә үзе барырга булды. Алар төнгә каршы 50 чакрым ераклыктагы шәһәргә киттеләр. Җиһания юлда барганда татар җәмгыяте әгъзаларына шалтыратып, Ләйләгөлгә матди ярдәм күрсәтергә теләмисезме дип сорап чыкты. Барысы да ярдәм итәргә ризалык бирде. Җиһания белән Алин килгәндә, Ләйләгөл иренең үле гәүдәсен кочаклап идәндә утыра иде. Тизрәк ашыгыч ярдәм машинасы чакырыйк, диде Җиһания. Күпме түлисе икән аңа белмисеңме? Борчылма, мин үзем түлим. Татарлар барысы да сиңа ярдәм итәргә риза, дип Җиһания машина чакырды. Фабрисны соңгы юлга озатуны католиклар йоласын саклап, Алин белән Җиһания башкарып чыкты. Мин нинди бәхетсез хатын, нинди яхшы ирем булды дип куанып яши башлаган идем. Нишләп булай булды соң бу? Җиһания, син булмасаң нишләр идем, дип Ләйләгөл күз яшен тыя алмыйча берзлексез елады. Шын дуслар бер-берсенә ихлас йөрәктән ярдәм итәләр. Шын дуслыкның көче шундай, Ләйләгөл. Нык булырга тырыш. Йөрәк яраң төзелгәнче әнинең янында яшәп торсаң әйбәтрәк булыр. Без сине илтеп куябыз. Ләйләгөлнең кирәкле өс киемнәрен сумкага тутырып алдылар да, ул әйткән адрес буенча әнисе йортына алып барып куйдылар. Яхшылыгыңны үлгәндә дә онытмам. Безнең уртак эшебез бар ич хәзер, дустым. Татар милләтенең данын күтәрәсебез, телебезне саклап каласыбыз. Вазифаларыбыз зур безнең. Тормыш үз киенә дәвам итте. Татарлар җәмгыяте эшчәнлеген җәелдерү Җиһаниянең буш вакытын күп алса да җанын тынычландыра. Кафеда аш-су осталары бәйрәмен үткәреп, канатланып кайткан кичне Фәтхия әбисе төшенә кереп, «Дөрес әйттемме? Көтәләр сине татарлар дип дөрес әйттем», дигән тавышына сискәнеп уянды. «Дөрес әйттең, әбием, дөрес әйттең», дип җавап бирде. Аның үз-үзе белән төн уртасында сөйләшеп утырганына Алин уянды. Иренә дә сөйләп күрсәтте әбисенең төш кыйссасын. Аннан соң күпме генә тырышса да Җиһаниянең керфегенә йокы эленмәде. Кафега аларның чакыруын кабул итеп, Бельгиянең җәмәгать эшлеклесе Линда Дерейка да килде. Үзләренең кулинария культурасы турында ничек оста сөйләде. Аш-су рецептлары тупланган китапларга кадәр алып килеп таныштырды. Быел бастырылган китапларының авырлыгы 2,5 килограмм тәшкил итә. Линданың әти-әниләр кызларын кияүгә биргәндә бирнә янына аш-су китабы да куялар дигән сүзен кабат күңел иләге аша үткәрде. Менә ни өчен фламанд хатын кызларының аш-су әзерләгәндә кулы кулга йыкмый.
Он, бәрәңге, суган, ит һәр милләт өчен уртак. Ә шушы продуктлардан һәр милләт үз ризыгын әзерли. Татарлар ягыннан Ләйләгөл, Розалия, Җиһания пилмән, пычмак, кыш теле, шәкшәк, гөбәдия пешереп алып килделәр. Фламанд хатын-кызлары үзләренең милли ашлары белән таныштырдылар. Татар ашларыннан аермалы буларак алар камыр ризыкларына зур өстенлек бирмиләр. Аш казаны җиңел эшкәртә торган ризыкларга йөз тоталар. Ике милләт ашсу осталарының бер кафеда үзара тәҗрибә уртаклашуы алар өчен зур тарихи вакыйга булды. Татар ашлары пешерү серләре белән француз телендә Ясминә таныштырды. Җиһания күз чите белән генә кызына карап горурланып торды. Иртән балалары торышына Гөлстан чәй истәле әзерләп куйды. Уйлары белән ана кеше һаман да кичәге ашсу бәйрәмендә йөрде. Кызы белән кияве өстәл янына утыргач, моңарчы гыйбадәт кылып яшәп булмады. Хәзер үзеннән-үзе күңел дини китапларга тартыла. Йөрәккә якын хадисләрне язып та алам. Кайда гына яшәсәң дә үз милләтеңне зурла, данла. Мин дә сине зурлармын дигән хадисне укыдым да, синең Европа җирендә татарларны берләштереп йөрүеңне уйлап горурландым, кызым. Үзең дә аңлап бетермисең, нинди зур эш башкарасың ич син. Ясминә монда бөтенләй икенче кешегә әйләнде. Чын леди булган. Кара син аны, французча ничек оста сөйләде. Сөйләшүнең кичәге татар ашлары турында барганын Алин да чамалап алды. Җиһания бирегә күченеп килүгә мине очпычмаклар, бәлешләр белән сыйларга тотынды. Алар иң югары калорияле ризыклар. Минем ашказаны андый майлы, камырлы ашлар кабул итәргә күнекмәгән. Сезнеке шуларга ияләшкән. Җиһаниягә милләттәшләреңне җыйнап, үз җәмгыятебезне булдырыгыз да рәхәтләнеп бәйрәмнәр ясагыз дип гел әйтә килдем. Ясминә монда күченеп укый башлауга бергәләп тотындылар. Татарларны җыйнап, фламанд халкына үз ризыкларын таныттылар. Башка йолаларыгыз белән уртаклашыгыз. Брюссельдә Рәсәйнең фән һәм мәдәнияте үстерү үзәге бар. Сиңа аның җитәкчесе белән танышырга кирәк һәм мәдәни чараларыгызны шул бинада уздырырсыз. Иренең аның өчен үзенчә кайгыртып эшчәнлекләрен тагын да киңәйтү юлларын күрсәтүеннән Җиһаниянең күңеле сөенеч белән тулды. Алинны кочаклап үбеп аласы килде. Тик әнисе алдында аңа бу теләген тормышка ашырырга татар хатыннарына хас булган тыйнаклыгы туктатып калды. Бик зур рәхмәт сиңа, Алин. Мәдәни үзәккә керермен, танышырмын. Изге күңелле булганың өчен яратам да инде сине, диде Җиһания. Ул ярма боткасын иң элек ире алдына, аннары үзләренә куйды. Европа буйлап сәяхәт итәбез. Хәерле сәгатьтә кияү. Күңелеңдә булгач алып барырсың инде. Голландия юлында Гөлстан машина тәрәзәсе аша чәчәк үстерә торган кырлардан күзен алмады. Үзен гипнозланган кеше кебек хис итте. Җәннәттә генә буладыр мондый матурлык. Ничек шулай үстерә алалар икән бу кадәр гектардагы чәчәкләрне? Мондый матурлык белән ул үз гомерендә беренче тапкыр очрашканга бер излексез соклану катыш сорауларын биреп барды. Голландия бөтен дөньяны чәчәк белән тәэмин итә торган ил. Казан кибетләрендә сатыла торган чәчәкләр дә шушы кырдан кайтарыла. Бу плантацияләр аша узганда үзем дә сокланып туя алмыйм. Матурлык каршында кайсы гына хатын-кыз битараф калыр икән дип Җиһания әнисенең хисләре белән уртаклашты. Алин машинасын зур гына бина алдында туктатты. Монысы данлыклы Голландия сырлары җитештерелә торган фабрика булып чыкты. Гөлстан мең дә бер төрле сыр тезелеп киткән дегустация залында югалып калды. Берсеннән-берсе тәмле, кайсын сайлап кабарга да белеп булмый. Кайсыларын яратып ашыйсың, шуларны сатып алабыз, диде кызы. Сайлый алмыйм, барысы да тәмле. Безнең кибетләрдәге сырларның тәменә охшамаган ич булар. Үзегез беләсез, кайсы яхшы икәнен миннән сорамагыз. Җиһания әнисенең сүзен иренә тәрҗемә итте. Алин көлемсерәп кенә куйды да берничә төрле сыр алды. Гөлстан балаларына артык сорау бирмәде. Машина тәрәзәсе аша табигать белән күзгә күз очрашып, тын гына утырып барды. Аның бик күптәннән бирле булай узак итеп машинада барганы юк иде. Янәшәсендә сумкада тәмле сулар, ризыклар, шуларны капкалап, күңеленнән балаларына рәхмәт укып, тыныч халәт кичерде. 2 сәгать тирәсе баргач, Җиһания алдан төшеп арткы ишекне ачты да әнисенә күзен йомарга кушты. Кая алып барасыз, кызым? Күземне йомдырып, дип шаяртып сорап ипләп кенә атлады. Әни, аш күзеңне. Гөлстан биек тимер кырылмалар белән әйләндереп алынган зур шәһәр уртасындагы мәйданчыкта басып тора. Әни, бу кырылманы таныйсыңмы? Мондый гаҗәеп матурлык алдында Гөлстан кисәк югалып калды. Сүзен әйтә алмыйча торды. Әни, син Парижда. Каршыңда Эйфель башнясы. Гөлстанның башы әйләнеп китте, ышанмый торды. Без Франциядә Эйфель башнясы дисеңме? Субханалла, шушымыны инде ул бар халыкны да таң калдыра торган башня дип, тимер кырылманы кулы белән тотып карады да үз алдына көлемсерәп куйды.
Менә бит Ходай насыйп иткәч, Эйфел башнисында күрде. Йылдыз авылында туып үскән укытучы Гөлстан. Җиһания әнисен култыгыннан алды. Алинның ресторан дигән сүзеннән Гөлстан ашарга барачакларын аңлады. Купшы залга кереп утыргач, тирән итеп сулыш алды. Бүген үзе белән булган өр-яңа вакыйгалар аның күңел күген астын өскә китергәндә итте. Яшь чагында чит илне барып күрү турында хыялланырга да курыккан Гөлстан, пенсиягә чыккач, Европа илләре буйлап сәяхәт итеп йөрсен әле. Ул күңел халәтен үз эчендә генә бикләп тота алмады. Кияү, кызым, Аллаһның рәхмәтләре яусын сезгә. Миңа ил җир күрсәткәнегез өчен. Тормышым җиңел булмады, шуңа күрә булганына риза булып яшәдем. Үзең беләсең, кызым, чит ил кешесенә кияүгә чыкканыңа бик борчылган идем. Кияүнең бик тә ипле, бик тә мәгънәле, кулыннан эш килә торган булдыклы кеше икәнен күргән саен күңелем үз урынына утыра бара. Алдагы тормышыгызны да Аллаһ Тәгалә ахыры хәерле була торган итеп язсын. Җиһания әнисенең һәр сүзен Алинга фламанд теленә тәрҗемә итеп барды. Алар ипләп кенә сөйләшеп утырган арада 50 яшьләр тирәсендәге официант ир өстәлгә хуш исе аңкып торган тәмле ризыклар китерде. Ашыгыз тәмле булсын. Гөлстан аның үзенә текәлеп карап алганын сизде дә, күлмәк изүем ачылган мәллә дип шикләнеп кулы белән тотып карады. Бар җире дә тәртип икәненә инангач, тәмле итеп ашарга кереште. Аш-су чыгаручы ир чәй ризыклары китергәч, Алинга карап, Гөлстан белән танышырга теләвен әйтте. Кияүгә официантның сүзе ошамады. Нәрсә ди ул аңа миңа карап, дип сорады Гөлстан Җиһаниядән. 1-2 сәгать минем белән булсын әле, Франциянең истәлекле урыннарына алып барам дип әйтә сине. Гөлстан ачуыннан авызына капкан азыгын чак йотып җибәрде. Борчылмагыз, сезнең ирегез бар дидем. Аның хатыны үлгән икән, үзенә иптәш эзли дип аңлатты Алин. Официант алар янына кабат килмәде. Читтән генә Гөлстаннан күзен алмыйча карап торды. Чыгып киткәндә карашы белән озатып калды. Машинага чыгып утыргач, Алин белән Җиһания официантны искә төшереп килешеп алдылар. Эшчән хатын икәнен чамалаган уланың. Күрше Анна да миннән бер туктамый эшли торган эшчене кайсы фирмадан таптың дип сорады иш. Кияү алдында Гөлстанга уңайсызрак та булып китте. Аш чыгаручы иргә ул күзенең чите белән дә карамады югыйсә. Бу вакыйганы күз алдыннан тизрәк куасы килде, матур уйларга бирелде. Күңел тәрәзәсе аша туган авылына кайтты. Күрше тирәсе, туган тумачасы аның елга 2-3 тапкыр чит илгә барып, кияү белән кызы тарафыннан кадерле кунак булып, кинәнеп йөрүен күз алдына да китерә алмыйлар. Әгәр дә Җиһания язбышына буйсынып авылда яшәп калган булса, Касыйм кияүнең күләгәсенә әйләнгән булыр иде. Татар ирләре арасында хатынына кадер-хөрмәт күрсәтеп, тормышның үзәге хатын-кызга тоташканын аңлап яшәүчеләре бар микән? Күз алдына аралашып гомер итә торган гаиләләрне китерде. Дус хатыннарының һәр берсе диярлек ирләренең дорфалыгын, мәгънәсез сүгенүләрен, ичеп кайткан чакларында кулы белән уйнаклап алуларында эшләренә җыеп, хәрби сер кебек саклап гомер итәләр. Татар хатын-кызларына сабырлык, иргә буйсыну сыйфаты хас шул дип уйлауга, күз алдына авыл мәктәбендә бергә эшләгән Гадения белән Гөлсылу килеп басты. Авылның асыл, булдыклы гаиләләрендә тәрбияләнеп үскән кызлар югары белемле укытучылар. Тормышны үзләре өстериләр, балаларын да үзләре тәрбиялиләр. Нинди көчле рухлы хатын-кызлар булсалар да, алар ирләреннән аерылмыйлар. Авыл җирендәге укытучы күз өстендәге каш кебек. Ул үзенең абруен төшерүдән уттан курыккан кебек курка. Гадения белән Гөлсылу кебекләр дөньяга чын укытучылар булып, балаларга белем һәм тәрбия бирер өчен туганнар. Гаилә бөтенлеге дигән төшенчәгә дә алар бик җаваплы карыйлар. Гөлстанның үзәге өзелеп бергә эшләгән дусларын сагынып куйды. Авылга кайткач, мәктәпкә барып хәлләрен белергә кирәк әле. Ул үзенең авыл белән бәйле дөньясына шул дәрәҗәдә тирән кирип чумды, 3 сәгатьлек юл узып, капка төпләренә кайтып туктаганнарын да сизми калды. Җиһания эшеннән күңеле төшеп кайтты. Туп-туры үзенең бүлмәсенә узды. Гөлстан белән Алин сәбәбен ачыкларга теләп янына керделәр. Иренең иңенә кагылуы булды, башын кочагына салып кычкырып елап җибәрде. Алин, мин монда бер кем түгел. Рәсәйнең фән һәм мәдәнияте үстерү үзәгенә бүген 3нче тапкыр бардым. Анда мине тышкы капкаларыннан да кертмиләр. Татар җәмгыяте рәисе Җиһания Бариева, мин сезнең җитәкчегез белән очрашырга кирәк иде дип кат-кат әйтәм. Тик анда мине ишетүче юк. Алин уйланып торды да исенә төшергәндәй сак кына әйтеп куйды. Безнең илдә эшләми торган кешегә акча түләмиләр. Аз гына сабыр ит, аны бик тиздән үз иленә озатачаклар. Рәсәй илчелеге җитәкчесен алыштырырга кирәк, бер нәрсә эшләми дип корольгә руслар хат язганнар.
Корольгә хат язганнар дигән сүзе Җиһанияне сискәндереп җибәрде. Ул шушы минутта үз өстенә нинди олы җаваплы эш алганын бөтен тирәнлеге белән аңлады. Баш миенең һәр күзәнәге аша әбисенең «Кара урманга кергәнче чыгасыңны уйла» дигән сүзе сызылып узды. Кызының тирән уйга чумып утырганын Гөлстан үзенчә юрады. Сабыр иткән, морадына җиткән диләр. Барысы да җайланыр, кызым. Бельгиядә яшәүче татарларны Европа җирендә таныту, ул синең ватандашларың алдындагы изге бурычың. Синдә бала чактан салынган лидерлык сәләте көчле, булдырырсың. Иң мөһиме синең җәмгыятең бар. Аларның сүзен аңлагандай тыңлап утырган ире: «Хәзергә бер-берегезнең йортында очрашыгыз. Безнең дә өй иркен. Син зинһар туплаган командаңны тарката күрмә. Рәсәй үзәгенә керә алмавыңны да үзебез генә белик. Алайса сиңа карата милләттәшләреңнең ышанышы кимергә мөмкин. Беркемнең дә эчке дөньясына 100% гарантия биреп булмый». Җиһаниянең йөзе ачылды, күңеле тынычланып калды. Кызы белән кияү арасында нинди җитди сөйләшү барганын Гөлстан гына аңлый алмады. Үзе әйтер әле дип кухня ягына чыкты. Шкафтан иң матур фарфор чәйнеккә чәй салды да өстенә тастымал каплап куйды. Җиһания кечкенәдән чәй эчәргә, Гатия киресенчә су эчәргә ярата. Гатия дигәч, йөрәк турысы шымлы итеп әрнеп куйды. Монда килер алдыннан да шулай булып алган иде. Йөрәгенә шым керсә, Гөлстан күбрәк Җиһания турында уйлый. Гатиясе үз милләтебез егетенә кияүгә чыкты. Әти-әнисе белән 3 бүлмәле фатирда бер түбә астында яшиләр, дип тынычланып яши. Кода-кодагый бер малай үстергәннәр. Гатияне кызлары кебек яратып кабул иттеләр. Кызым, ничек тормышларыгыз дип сорагач, зарланмый, аның җанын борчый торган бер сүз дә әйтми. Ә менә шушы мизгелдә ана йөрәге кызының тавышын ишетәсе килеп кага башлады. Чәй эчәргә утыргач, Җиһаниядән Гатиягә шалтыратып хәлен белүен үтенде. Кызы шунда ук өстәл читендәге телефонга үрелде. Әнисенең бит уртасы кызарып чыгуыннан ук борчылганы йөзенә чыкты. Телефонны Гатиянең кайнатасы алды. Ул Җиһания тавышын ишетүгә, килен сине сорыйлар дип дәште. Гатиянең тавышы үзенеке түгел, карлыгып еламсырап чыкты. Авырыйсыңмы әллә, сеңлем? Тавышың боек. Гатия елап җибәрде. Җиһания трубканы әнисенә сузды. Кызым, нәрсә булды, ник елыйсың? Гатия үзенең авырга узганын, тик иренең бала табарга каршы булуын әйтте. Гөлстан белән Җиһания мондый сүздән аптырап калды. Кияүгә ир тәрбияләр өчен генә түгел, бала табарга, гаилә корырга чыгасың ләбаса. Үзең ничек дип уйлыйсың соң, дип сорады Гөлстан. Бала табасым, сабый сөясем, ана буласым килә, кыз бала булсын иде дип телим. Рәхмәт, кызым, дөрес уйлыйсың. Кияү сүзен тыңлап абортка бара күрмә. Ул йортка сыймаса, үз сабыебызны үзебез үстерербез. Бер атнадан кайтам, каршы алырга килерсең. Борчылма гына, алмам. Барысы да яхшы булыр. Гөлстан кызын тынычландыра торган йомшак сүзләр әйтергә тырышты. Әни буласым килә дип бит нарасыем, дип үз алдына көлемсерәп куйды. Нинди генә булса да, хатын кызның күрке бала табу. Гатия йомшак хылыклы, иренең таләбенә бирешә генә күрмәсен инде. Гөлстан әкрен генә йотып чәй эчәргә кереште. Бит алмалары бурлат кебек кызарып чыкты. Җиһания әнисенең күңел халәтенең ташкын кебек ярсуын туктатырга теләп сүзне ипләп кенә башка темага күчерде. Без үскәндә матур чәйнекне кунаклар килгәч кенә өстәлгә чыгара идек, хәтереңдәме? Заманы шул иде, кызым. Газ плитәсе өстенә куйгач, калай чәйнекнең тоткасы эрер дип курка идем. Аның сүзеннән әнисе көлеп куйды. Шул чакта кияүгә чыккач, үз йортым булгач, шкафка матур бизәкләр төшкән фарфор чәйнекләр тезеп куяр идем дип хыяллана идем. Унау булган иш инде, әле шкафыңда урын бар, тагын җыярсың. Матур савыт-сабадан ашаганда ризык та тәмле була. Бельгия хатын-кызлары матур савыт-сабаларга өстенлек бирә. Әгәр игътибар итеп карасаң, җирле халыкның йорты тәрәзәсе төбендә матур-матур вазалар тезелеп киткән. Үзегезнең дә зал ягында 3 тәрәзә төбегездә вазалар куелган иш. Алинның дуслары үй котлап бүләк иткәннәр иде аларны. Һәр милләтнең үз бизәге бар шул. Үзен һәм гаиләсен яраткан һәр хатын-кыз кухня культурасына әһәмият бирә. Ирең дә матурлыкка күнегеп үскән кеше бит. Кияүне әйтәм, аның нәсел тамыры графларга барып тоташмый микән? Кайдан чыгып әйтәсең? Культураның бөтен шартын белә. Ашаганда бер кулында пычак, икенчесендә чәнечке, авыз читен салфетка белән сөртеп ала. Өс киемендә бер тап күрмәссең. Әминәгә дә бер кайчан тавышын күтәреп тә эндәшми, гел бер төрле нотада гына сөйләшә. Гади кеше ир балага шушы дәрәҗәдә югары әхлак тәрбиясе бирә алмыйдыр, әгәр дә ул аның геннарына салынмаган булса. Шундый булганга гашыйк булдым да инде, әни. Фәтхия әбием әйткәнчә, янәшәсендә тау җылысы тоеп яшим. Гөлстан бөтен җаны тәне белән баласына бәхетле тормыш теләде.
Иртән Җиһания гадәттәгечә эшкә барырга поездга утырды. Сумкасыннан гәҗит чыгарып укырга керешкән генә иде, янына күптән очрашмаган журналист дуслары Додьер белән Рита килеп утырды. Сөйләшеп киттеләр. Җиһания эш урынының ерак булуыннан зарланып алды. Додьер аңа үзенең редакциядән эштән киткәнлеген, хәзер халыкара ярдәм фондына күчкәнен әйтте. Аны да эшкә шул оешмага чакырды. Додьерның сөйләвенә караганда, бу фонд нәкъ Җиһания рухына туры килә торган хезмәт булып тоелды. Җиһания икенче көнне Додьер биргән адрес белән резюмесын тотып, халыкара ярдәм фондына эш сорап барды. Җитәкчесе 50 яшьләр чамасындагы ир кеше аны компьютер каршына утыртты да бухгалтерия эшенә кагылышлы сораулар язды. Җиһаниянең җавапларын игътибар белән тикшерде. Аннары җентекләп документлар карады. Рәсәйдә министрлыкта нинди эшчәнлек алып баруын төпченде. Йөзенә канәгатьсезлек билгесе чыгармады, бер атнадан яңадан килергә кушты. Ни өчен безнең оешмада эшлисегез килә дип сорау бирде. Игелекле эш белән шөгыльләнә торган оешма булган өчен диде Җиһания. Җитәкчегә аның бу җавабы ошады булса кирәк, аңладым дигәндәй башын кагып куйды. Бит чыннан да шулай, кешегә ярдәм итә алуың үзе олы куаныч. Бер рәхмәт 1000 бәладән коткара диләр. Брюссельдә әлеге халыкара ярдәм фонды 1946 елдан бирле эшләп килә. Җиһания юл буе бөтен йөрәге белән үзен шушы оешмага эшкә алуларын теләде. Ул өйгә кайтып кергәндә әнисе чемоданын тутыра иде. Аерылу көне якынлашканын аңлаудан кисәк кенә авыр булып китте. 3 көнең бар ишәле әни, үзем җайы белән тутырып йөрер идем. Сөйләшеп тә туймадым бит әле мин синең белән. Инде китәргә җыенасың. Һәр кешенең үз йорты шул кызым. Бүген эшеңнән иртәрәк кайттың. Җиһания үзенең эш урынын үзгәртергә җыенганын аңлатып күрсәтте. Ана белән кыз түр яктагы диванга барып утырдылар. Җиһания әнисеннән татар халкының борынгы әби-бабаларыбыздан авылларда сакланып калган гырыф-гадәтләре турында сөйләвен үтенде. Гөлстанның йөзендә яшьлек балкышы чагылды. Күңеле белән аулак өйләргә йөргән чакларын исенә төшерде. Аулак өй нәрсәдән башлана? Өйдән чыгып китәр өчен башта өлкәннәрдән рөхсәт алырга кирәк. Аулак өйгә йөрүемне әби генә тыймады. Әни белсә, пыр туздырып ата иде. Укытучы булып эшләгәнгә ул кызының аулак өйләргә йөрүен өнә бетерми иде. Аннары кич утырырга буш кул белән дә барасы түгел. Әбием качырып кына 1-2 бәрәңге, 1 стакан ын, 2 йомырка, бармак башы кадәр май, әзрәк каз итен тиенчеккә тинеп бирә дә, икенче кулыма укмашып каткан йын тоттыра. Мин шул укмашкан сарык йынын кулым белән әйбәтләп тетеп, кабада эрләп, ыек-баш бәйләргә тиеш идем. 12-13 яшемдә эрләргә дә, бәйләргә дә аулак өйләргә баргач өйрәндем. Әнинең күп вакыты мәктәптә узды. Бәйләп утырырга җайы да юк иде. Гөлстан шул чак бөтен йөзе белән балкып елмайды. Эй кызым, бар иде кызык чаклар. Халидәләрдә бәлеш салырга әзерләнәбез. Егетләр килеп җитмәгән әле. Бәрәңгене вак кына итеп турарга кирәк. Салам яккан миштә пешеп җитмичә калырга мөмкин. Тышлыгын ясау миңа тапшырыла. Арыш камырын җәю кыен, берсе дә алынмый бу эшкә. Камырны зур табага җайлап кына җәям, эшлеген Халидә сала. Кызлар белән җырлый-җырлый бәлешнең читен бирәбез. Мич эченә тыгып, капкач белән томалап куябыз. Бәлеш пешкән арада һәр беребез үзебез белән алып килгән кул эшләренә керешә. Ул аулак өйләрдә чиккән әйберләр. Әтиең белән өйләнешкәндә бирнәгә гел үзем чиккән әйберләр генә алып бардым. Мендәр чите, аш япкыч, карават читенә куя торганнар, чаршаулар, стенага эленә торганнары, барысы да аулагы истәлекләре. Һаман да саклыйм әле мин аларны, яшьлегем яткары итеп. Әнисе сөйләгәнне Җиһания онытылып, үзе шунда булган кебек хис итеп күз алдына китерергә тырышып тыңлады. Аулак өйдә нинди уеннар уйнаулары белән дә кызыксынды. Гөлстанның йөзендә ялкынланып нур уйный, аның күңеле белән яшьлегенә кайтканын, эчке халәтенең күкнең 7нче катына күтәрелгәнен кызы бик яхшы аңлый. Ул әнисен шушы югарылыкта озаграк саклап, истәлекләрен бүлешеп каласы килә. Татар җәмгыяте төзүенең дә төп максаты гырыф-гадәтләрне яңартуга юнәлдерелгән. Безнең чорда авылда халык каз күп асрый иде. Күп гаиләләр каз йылкырга кызлар чакырып, өмә ясый. Кич белән каз бәлеше ашарга егетләр чакырыла. Без алардан бусага ялы түләтеп кертәбез. Акча янчыгыңны чыгарып, көмеш акча сал башта дип каршы алабыз. Кем акчасыз керергә тырыша, аның аркасына каз канаты белән сугабыз. Шуннан, кызым, ул чактагы уеннар бүгенге заман кешесенә батмый шул.
Халкыбызның рухи мирасын, йолаларын, гырыф-гадәтләрен саклап калырга һәм киләчәк буынга тапшырып калдырырга кирәк. Ягъни Ясминәгә, Әминәгә күрсәтергә кирәк. Синнән миңа, миннән аларга күчсен. Татар җәмгыятен шуның өчен төзедек. Гөлстан кызының ихласлык белән дәртләнеп сөйләвенә куанып, янә истәлекләре белән бүлешүне дәвам итте. Һәр чорның үз уены, уен җырлары, такмак-такмазалары булган. Без аулак өйләрдә бик яратып язык салыш уйный идек. Егетләр белән кызлар түгәрәкләнеп утырабыз. Берәү язык салучы була, ул иптәшләренең кушучыларына язык салып чыга. Языкның кемдә икәнен берәү дә белми. Язык салучы кемдә язык сикереп чык дип әйтә. Языклы кеше сикереп торганда, ике як күршесенең берәрсе аны тотып кала алса, языклы уенчыга җәза бирелә. Ул нинди дә булса һөнәрен күрсәтергә тиеш. Я бии, я җырлый. Аны тотып кала алмасалар, уен дәвам итә. Җырлый да, бии дә белмәсә нишли? Ничек тә тырыша инде булдыра алганча, уенны туктата алмый ич. Кыстап җырлаталар. Берсендә Халидәләргә бик оялчан кунак кыз килгән иде. Ул йөзенә чиккән кул яулыгын каплап җырлады. Җиһаниянең җырын хәтерләмисеңме дип соравы булды, Гөлстан җырлап җибәрде. Алтын савыт көмеш саплы пыяла шкаф башында, тел тибрәтеп ничек җырлыйм сез егетләр каршында. Синең тавышың яшь чагыңдагы кебек әни, чынлап әйтәм, күз тимәсен. Җырларга яраттым шул, тавышым утырмасын дип хәзер дә гел җырлап йөрим. Сабан туйның ничек үткәнен беләм. Нәүрүз бәйрәме турында нәрсәләр беләсең? Сөйлә әни. Ничек итеп үткәреп була аны монда? Нәүрүз, яңа ел, яңа көн дигән сүз. Ул яз көне көн белән төн тигезләшкән вакытта үткәрелә. Аны безнең әниләр игенчеләр бәйрәме диләр иде. Бу көнне иртән иртүк балалар төркеме идән өйгә кереп Нәүрүз әйтеп йомырка белән ярма җыеп йөри. Йорт хуҗалары киштән үк йомыркаларын төрле төсләргә буяп куялар. Балалардан соң урамда атка атланган егетләр сөрән салып халыкны бәйрәмгә җыялар. Урамда озын өстәл сузыла. Казан асып тары ярмасыннан Нәүрүз боткасы кыймак пешерелә. Кулына икмәк тотып ашыяла торган бәбидән алып, әби бабайларга кадәр Нәүрүз боткасыннан авыз итеп калырга тырыша. Андагы күңеллелек, нинди генә такмак-такмазалар әйтелми. Безнең заманда Нәүрүзне әнә шулай бик зурлап каршылый идек. Авылдагы иң чибәр кыз Нәүрүзбикә итеп сайлана. Берничә тапкыр үземә дә булырга туры килде. Җәйгә яз бирсен куәт, көзгә җәй бирсен нигъмәт, кырны җил тигез җилләт, җиргә дым, җылы кирәк. Җанлансын җирдә ырлык, килә күрмәсен кырылык. Я илаһым, кыл зурлык, кылыңа бир шимуллык. Мөбарәк Нәүрүз, мөбарәк. Дөрестән дә, Нәүрүз бәйрәме чәчүгә кадәр илгә муллык теләп үткәрелә торган гадәт булган. Авыл халкы үзенчә табигатькә якынайган, Ходайдан мул уңыш бирүен сораган диде Җиһания, үзенчә нәтиҗә ясарга тырышып. Тагын нинди йолалар бар икән? Борынгыдан килгән күркәм йоланың берсе кыз ярәшү. Ул яучы килеп, кызны кияүгә бирергә ризалык алу белән генә төгәлләнми, бер-берсе белән вәгъдә бүләкләре алмашу аша да беркетелә. Кода төшерү йоласы һаман да саклана. Кияү белән кәләшнең якын туганнары кода-кодагыйларның туйга 7 төрле күчтәнәч алып килүләре. Кодалар ашы парлы була. Алар алып килгән каз туралып, кунакларга да чыгарыла. Кодалар килгәннәр безгә, кулларында чемодан, чемоданның эчләренә сыер гына сыймаган дип җырлыйлар. Кыз ярәшү, килен төшерү, никахлашу, кода төшерү кебек йолалар авылларда бүгенге көнгә кадәр сакланып калган, Аллага шөкер. Татар халкының милли гырыф-гадәтләрен искә төшерә торган бәйге конкурсларда гел оештырылып тора. Күп еллардан бирле шушы юнәлештә Ак Калфак Республика иҗтимагый җәмгыяте эшли. Хатын-кызлар җәмәгать оешмалары әледән-әле авыл халкын җилкендереп алалар. Җиһаниянең күзләре ычкынланып китте. Бельгия җирендәге татарларны да җилкендереп уятып бетерәсе иде әни. Мәйдан уртасына Татарстан, Рәсәй, Бельгия байракларын күтәреп, зур сабан туйлар үткәрәсем килә. Танытасы иде милләтебезне Европа җирендә. Җиһаниягә Ален сине сорыйлар дип телефон сузды. Гөлшәһрә ханым, хәерле кич, тыңлыйм сезне. Милләттәше белән сөйләшкәндә Җиһаниянең йөзе яктырганнан яктыра барды. Җәмгыятебезнең иң актив әгъзасы Нәҗип абый мәчеттә укып дини гыйлем алды. Йолаларыбызны да, гырыф-гадәтләребезне дә бик әйбәт белә ул. Сезнең оныкка мөселман исемен ул куячак. Нинди исем сайладыгыз? Мәдинә, бик тә мәгънәле исем. Оныгыгыз белән тәбрик итәм, Гөлшәһрә ханым. Кызының теленнән тамган һәр сүзе Гөлстанның йөрәген җылытты.
Булдырырсыз кызым, син ялгыз түгел ич, таяныр кешеләрең бар, кияү юлын күрсәтеп тора. Ясминә татар халкының йөзек кашы кебек итеп куярлык гүзәл кыз. Менә Аллаһ кушып Рәсәйнең фән һәм мәдәниятне үстерү үзәгенә дә юл салсаң, чаралар үткәрергә урының булыр иде. Ике мөселман очрашканда үзара туган телләрендә сөйләшмәсәләр, минем хакта гайбәт сөйләгән кебек булырлар дигән хәдистә бар. Җиһания бу хәдиснең иштәлеген аңлагач, үзе белән үзе сөйләшкәндәй, ана телем белән ачылган телемнән аерылырга язмасын диде. Бераз уйланып торды да, синең кебек мин дә хәдисләргә игътибар итә башладым. Туган телендә саф сөйләшүчеләргә мин һәр чак хәйр-фатихада булырмын дигән хәдис укыгач, күңелем күтәрелеп китте. Катнаш никахлар турында фикерләр төрле әлбәттә, тик бу язмыш. Алин кебек изге күңелле ир-егет каршында бер генә ялгыз хатын-кыз да көчле булып кала алмый торгандыр. Ул миңа тау кебек тоела, мин аның җылысын тоеп яшим. Касыймны да, иләнешергә тәкъдим ясаган Нурбайны да, Илүсне дә сагынмыйм. Нигә аларны калдырып киттем инде дип үкенмим дә. 2 ел элек Касыйм төшемә керде. Кызым, диде Гөлстан ипләп кенә. Касыйм бик каты авариягә очраган. Үлем тырнагыннан чак алып калганнар аны. Бик күп кешеләр каннарын биргәннәр. Зәбидә шалтыратып әйткән иде. Ул чакта сиңа әйтеп тормадым. Җиһаниянең тәне калтырап куйды. Авыр хәлдәге көннәре булгандыр. Кып-кызыл канга баткан килеш безнең шушы йортка килеп керде. Кулымда яшь бала, синең ярдәмең кирәк диде. Ярдәм итә алмыйм шул, минем балам бар. Син монда ялгыш килгәнсең дидем дә куркып уяндым. Ни өчен мондый төш керде миңа дип уйладым да онытырга тырыштым. Хәзер эшкә чыккан инде, Аллага шөкер. Авыр вакытлары артта калды дип Гөлстан кызының күңелендәге юшкынны тизрәк таратырга теләде. Сүзне бөтенләй башка юнәлешкә борып шигырь итеп сөйли башлады. Тарала моңнар авылга, кайда бүген аулагый. Аулагыйда туган сөю, гомерлек ул, алдамый. Сагынып сине искә ала, әби бабай, аулагый. Яшьлекнең иң гүзәл чагы булып, истә калган аулагый. Бигрәк матур шигырь, миңа да язып калдыр, ятлармын. Киләчәктә Европа татарларын җыеп, аулагыйны зур бәйрәм итеп оештырырбыз әле. Күз алдымда күренешләре йөгерешә башлады, диде Җиһания. Әнисен каршы алу гына бәйрәмгә әйләнә. Ул киткәч үзләре генә түгел, өйдә бушап моңаеп кала. Самолетка утырып китүгә юлда уза торган вакытын Җиһания сәгатенә карап исәпләп тора. Казан аэропортына төште, багажын алды. Таксига утырып ярты сәгатьтән өйдә булырга тиеш. Җиһания телефоннан шалтырата. Алмый. Нишләп алмыйсың инде, әни? Ал тизрәк дип сабырсызлана башлый. 10 минут сабыр итеп тора да тагын шалтырата. Әу балам, исән-сау кайтып җиттем, Аллага шөкер, үз йортымда, үз киемчә яшәргә насыйп булсын. Әнисенең тавышын гел кабатлый торган шушы сүзен ишеткәч, Җиһаниянең тәне буйлап җылы дулкын уза. Гатия белән хәбәрләшергә өлгермәдеңме әле? Әнисенең тавышы үзгәреп китте. Үз фатирыбызга кайткан ул. Балаңны алдырмасаң, бу йортта калма дигән, кияү исемен йөртә торган ир. Нинди генә куркыныч кешеләре юк бу дөньяда дип Гатия белән шаккатып утырдык. Үзе ясаган баласыннан баш тарткан ирдән тагын нәрсә көтәсең? Күңелендә иман заты булган хатын-кыз ан дир белән яшәми. Җиһаниянең дә күңеле ул иргә карата нәфрәт белән тулды. Нинди сүз әйтергә белмичә теле тартышып торды. Вакытында баланың башы исән чакта кытылганына сөеник. Ана белән кызның күңел тәрәзәсе бер дулкында очрашты. Икесе дә бер юлы ахыры хәерле булсын диделәр. Җиһаниянең кәрәзле телефоны чыңлады. Аңа халыкара ярдәм фондыннан шалтыратып компаниянең баш бухгалтеры вазифасына кабул ителүен хәбәр иттеләр. Шатлыгыннан башта тел очындагы сүзе чыкмый торды. Мерси, мерси, мерси дип кабатлады. Сөенечле хәбәрне иң беренче Алинга шалтыратып әйтте. Ире дә үз чиратында аңа Рәсәйнең фән һәм мәдәниятне үстерү үзәгендә җитәкче алышынганын, Чебоксар шәһәре кешесе билгеләнгәнен җиткерде. Җиһания күзен йомып бер тын тик кенә утырды. Башындагы фикерен бер ноктага туплады. Биредә эшләүче бердән-бер татар кешесе Ләйләгөлгә үзен яңа компаниягә эшкә чакырганнарын әйтте. Ләйләгөл компьютер клавиатурасыннан бармагын алды да, ялгыш ишетмәдемме дигәндәй сораулы караш белән Җиһаниягә карады. Кайсы компаниягә? Җиһания җавап биргәч күңелсезләнеп калды. Нишләп китәсең инде? Синең белән эшләүе уңайлы иде диде. Ике татар хатыны гел аралашып торырга, татар җәмгыяте эшчәнлеген җәелдерүдә бер-берсенә булышырга сүз бирештеләр. Дүшәмбе көнне Җиһания яңа хезмәт урынына килде. Компания директоры Давид аны коллектив белән таныштырды. Аннары Җиһанияне эш кабинетына алып керде. Финанс эшләре буенча сезнең ярдәмчегез Пилар.
Кайсы илләр, кайсы банклар аша эшләүбез белән таныштырыр дип, Давид аңа эш истәлендәге компьютерын ачып күрсәтте дә үзе чыгып китте. Ачык йөзле Бельгия хатыны Пиларны ул беренче караштан ышатты. Мин татар кызы Җиһания. Татар, Казан, Рубин диде. Йөрәгенә якын сүзләрне ишеткәч, Җиһания куанычыннан Пиларны кочаклап алды. Татарларны беләсең дип җиңел сулап куйды. Алар Пилар белән әнә шулай беренче эш көненнән уртак тел табып эшли башладылар. Көн дәвамында берничә тапкыр ярдәм кирәк түгелме дип белешеп, янына Додзир кирип чыкты. Җиһания аның белән аралашып алганда ирнең Колумбиядән килеп биредә үз урынын тапканын, гаилә корганын белде. Ә иң кызыгы, алар бер-берсе белән күрше урамнарда гына яшиләр икән. Додзир Алленны да, шәхси иминиятләштерү компаниясе җитәкчесе Хедрикны да, Лансны да белүен әйтте. Додзирның ни өчен аңа йортына якын җирдән эш тәкъдим иткәнлеге Җиһаниянең шуннан соң гына башына барып җитте. 4нче бүлек. Ял көнендә Ален көндез белән үзенә йорт тирәсендә эш таба. Иртәнге ашка утыргач, эш кораллары саклый торган складның стенасын яңа төр материал белән төрәчәген әйтте. Эш киемнәреннән киенеп, икесе дә ишек алдына чыктылар. Складта беренче карашка барысы да тәртип кебек. Һәр төр эш коралы үз урынында махсус ыргакларга элеп куелган. Үз хуҗалыгың белән торгач, яңартмыйча яшәп булмый шул. Бу йортта яши башлаганга 9 ел сөеклем, диде Ален хатынының иңеннән кычып алып. Ален, бергә гомер итә башлавыбызга быел август айында 10 ел була. Гөлчәчәк туй дип атала ул. Без ул көнне Бельгиянең иң затлы ресторанына барырбыз. Тагын нәрсә эшләргә мөмкин дип күзенә карады. Җиһания сүзен бүтәнчә дәвам итмәде, чөнки ире складның стенасын метр белән үлчи башлады. Телефонының калькуляторында исәпләде, санады да, күпме материал кирәк буласын кәгазьгә язып Җиһаниягә сузды. Мин складны бушата торам, син менә шушындый материал алып кайт әле. Аннары Гөлчәчәк туебызны ничек үткәрәсен сөйләшеп бетерербез. Җиһания машинасын кабызды да төзелеш материаллары кибетенә юл алды. Кинәт яндагы көзгә аша үзенең йөзе чагылып узды. Башында артка таба бәйләп куелган шарф, өстендә эш курткасы, аягында резин галуш, үз-үзеннән кычкырып көлеп җибәрде. Авылда да ул бакчада эшләгәндә аягына гел галуш кия иде. Үсмер кыз чаклары күз алдына килде. Бер егет кулы тимәгән гүзәл вакытларын исенә төшерде. Сары бедрә чәчле, зәңгәр күзле Илүскә уянды аның беренче саф хисләре. Исәрләнеп, аңа атап шигырьләр чыгарып ярата иде ул аны. Аяк бармагыннан алып чәч очларына кадәр шашкын хис яндырып узды. Җиһания, дип дәште ул үз-үзенә, 48 яшең гомер ишегеңне кага. Кызың үсеп килә. Ясминең ир хатыны булды. Туйларын уздырдыгыз. Син көне буе эштә, буш вакытларың татар җәмгыяте эшләрен оештыру, төрле чаралар уздыру белән мәш килеп узып китә. Европага килеп яши башлаганга да 10 ел икән ләбаса. Аленга әйтеп, Казанда иң зур ресторанда үткәрергә кирәк Гөлчәчәк туйны. Уйлары Казанга барып тоташты. Ул күңеле белән ресторанда Ален белән биегәнен күз алдына китерде. Хәния Фәрхи яратып башкара торган җыр әйтерсең лә йөрәк түреннән бәреп чыкты. Алма кулларыңны минем билемнән, алма күзләреңне минем күземнән. Гомер үтә барсын, без синең белән китмик әле яшьлек иленнән. Кибеттән Җиһания шул җырны җырлап кайтып керде. Ален аның йөзендә балкыган кояш нурын тотып карарга теләгәндәй кочагын җәеп каршына килде. Моторым минем, кояшым, синең куанычың ичеңә сыймый. Әйт миңа да тизрәк, алайса түгелә бит, дип шаяртты. Минем арттан кабатла шушы җырны. Әгәр дә яттан ирәнеп җырлый алсак, серне шишәм, дип әкрен генә җыр сузды. Алма кулларыңны билемнән дигәндә, иренең кулын биленә куйды. Алма күзләреңне күземнән дигәндә, күзләренә карап елмайды. Ален хатыны артыннан татарча җыр сүзләрен кабатлады. Мәгънәсенә төшенеп җырлагангамы, ул 4 юллы җырны бик тиз отып алды. Кайда җырлыйбыз, я әйт инде. Безнең Гөлчәчәк туебызда, Казанда. Ален күк йөзе кебек чиста күз карашын хатынына төбәде. Җиһания үзенең күңел күгендә уянган олы хыялы белән уртаклашты. Ире аны тиз генә ычкындырмады, кочагына алды, күкрәгенә кысты, назлап сөйде. Әле без 10 көндә яшәгән кебек түгел. Җырыбыз әзер, кайтырбыз, кадерлем. Ничек итеп күрергә телисең, шулай итеп оештыр. Мин сиңа ярдәм итәм. Иренең шушы сүзе Җиһаниягә канатлар куйды. Күңел түреннән бәреп чыккан шатлыгы тагын ярсу атны хәтерләтте. Җырлый-җырлый ишек алдындагы йомшак яшел үлән өстендә ирен вальс әйләндерә башлады. Хисләр белән хыял ташкыны бер дулкында тибрәлде. Ир белән хатын җырны өйрәнеп беткәнче рәхәтләнеп биеделәр. Казанга кайтырлык булды. Без әзер, диде Җиһания.
Алин хатынының елмайып, үз-үзеннән канәгать булган чагын ярата. Ул аны кочагына алды да ике кулы белән кочаклап, татарлар белән нинди генә мәдәни чаралар оештыру планы белән мөрәҗәгать итсәк тә, Рәсәйнең фән һәм мәдәниятне үстерү үзәге җитәкчесе Александр Николаевич безгә ак юл сызып тора. Бельгия белән Казан бөтен дөнья татар конгрессы арасында ныклы дуслык күпере салынды. Берничә ел рәттән Сабан туйга Казаннан артистлар, язучылар чакырабыз. Туган ягын кешеләреннән син көч аласың да мондагы татарлар белән бүлешәсең. Син милләт җанлы хатын кыз кадерлем, дип Алин аның күңелен тагын да күтәреп җибәрде. Җиһания җаны тәне белән иренә рәхмәтле. Алинның ярдәменнән башка ул Европада милләтен таныта алмас иде. Милләттәшләре белән чаралар оештыра башлагач, эш акчага килеп терәлде. Кемнән сорарга мөмкин дип Җиһания ире белән киңәште. Хатынымның чит кешеләрдән акча соранып йөрүен теләмим, иганәчегез үзем булам диде. Гаҗәеп дәрәҗәдә киң күңелле, чиста җанлы, горур кеше белән гомер сукмагыннан атлавына сөенүдән Җиһанияне тау җылысы чорнап алды. Ир канатының җылысы аңа Бельгия татар җәмгыятен тулы кешенә оештырып җибәрергә көч бирде. Бәйрәмнәрдә кию өчен татар халкының милли өс киемнәрен тегүче рус хатынын да Алин тапты. Биючеләр, җырчылар өчен махсус киемнәр әзер булгач, Алин һич каршылыксыз башына түбәтәй, өстенә ак күлмәк белән камзул, аягына чиккән читек киеп көзге алдына басты да татарча хәрәкәтләр белән биеп алды. Әкренләп татарча җырлар да өйрәнә башлады. Минем милләтемне, динемне зурлаганың өчен Аллаһның иң олы рәхмәт ишекләре ачылып торсын безгә кадерлем, дип Җиһания аны кочаклап, иренең тән җылысы үзенең һәр күзәнәге буйлап таралганчы күкрәгенә башын куеп торды. Гөлчәчәк туйны ничек үткәрергә җыенуыңны да әйт инде. Иренең шушы сорауы Җиһанияны хыял диңгезенә алып кирип китте. Татар халык ашлары ресторанында аларның иң якын туганнары, дуслары җыйналган. Алин белән Җиһания өйләнешкән көнне кигән күлмәкләреннән, билләремнән алма кулыңны дип җырлый-җырлый әкрен генә бер-берсенең биленнән кулларын алмыйча бииләр. Кунаклар аларга дәрт биреп кул чабып тора. Алып баручылар үз вазифаларын башкара, программа күңелле итеп оештырылган. Син үткәргән бәйрәм начар булмас. Европа күләмендәге нинди зур чаралар үткәрәсез. Син көчле оештыручы кадерлем. Санаулы көн тиз килде. Гөлчәчәк туйларын Җиһания күз алдына ничек китергән булса, ул шул кысадан чыкмады. Күңел түрендә якты истәлек булып калды. Йыллар йылларны куалый. Ул һәр көнне машинасын тимер юл станциясендә калдыра да, үзе поездга утырып, Брюссельгә эшкә бара. Киреп утыруга кулына газета ала. Җиһания Бариева, доброе утро. Ул үз исемен ишетеп каршында басып торучы ике хатын кызга сәлам бирде. Сез Бельгиядә сабан туйлар оештыручы. Без мөселманнар түгел, әмма татарларның бәйрәмендә катнашып, рәхәтләнеп ял итеп кайтабыз. Анда кеше күп була, сезнең яныгызга килеп рәхмәт әйтеп тә булмый. Бик яхшы итеп үткәрәсез. Сез бик молодец татар кызы. Җирле халыктан шушындый җылы сүзләр ишетү минем өчен бик куанычлы, дип әйтеп бетерүгә, телефонына Розалия пашалтыратып, кызы Ларисаның никах мәҗлесенә чакырды. Кунакларыбыз үзебезнең татарларыбыз була, никахны Нәҗип хәзрәт укыячак. Шифалы үлән чәй ичкән кебек тәэсир итте бу чакыру, диде Җиһания. Лидерыбыз көчле бит, милләттәшләрне берләштергән өчен сиңа рәхмәт укыйм. Коръән мәҗлесләрендә, ифтар ашларында синең ихлас дуа теләкләрең белән эшебез алга бара, абыстай, диде Җиһания. Розалия апа белән сөйләшеп телефонын куйгач та уйлары белән аннан аерылмады. Татарлар аңа апа дип түгел, абыстай дип дәшә. Изге гамәл кылып яшәүче хөрмәтле милләттәшебезнең күңеле дәрья кебек киң. Җәмгыятебез чакыруы буенча Брюссельгә килгән кунакларга йөз күрсәтеп иркенләп сөйләшеп утыру өчен һәр вакыт Розалия апа йортына алып барабыз. Тормыш бит ул, бумеранг кебек. Танылган җырчы Сәйдә сабан туйда җырларга килде. Җиһания кызның табын яныннан кузгалыр алдыннан ашка дуга кылуына, намаз укуына игътибар итте. Шуннан сөйләшә башлагач, ул аның 1998 елда хаҗда аларның группа җитәкчесе булган Галимҗан хәзрәтнең кызы икәнен белеп, ничек куанды. Ә бит үткәнгә борылып карасаң, күрәсең, хәзрәт аңа хаҗ гамәлен җиренә җиткереп башкарып чыгу өчен бик булышты. Җиһания аңа кат-кат рәхмәт әйтә башлагач, хәзрәт: "Яхшылык җирдә ятмый, күккә аша да, көннәрдән бер көнне үзебезгә изгелек булып әйләнеп кайта" дигән сүзе Сәйдә белән очрашкач кайтаваз булып яңгырады. Җиһания эш урынына килеп утыруга гадәттәгечә электрон почтасын ачты.
Бөтен дөнья татар конгрессы Ауропа татар альянсы эшчәнлеген җәелдерүдә актив катнашучы татарларны 3 көнгә кунакка чакыра. Җиһания 17 кешелек исемлек төзеде. Казанга кайтырга җай чыгу белән Җиһания чемоданын тутыра башлады. Кибеттән тартмалы шоколадларны 100-не алды. Туганнарга, дусларга һәр берсенә бүләк күчтәнәч сала-сала чемоданнар саны 14-кә тулды. Берничә ел элек әнисенә күп итеп бүләк кайтару турында хыялланган иде. Ә бит ул теләгем менә чынга ашты. Гөлстанның фатирына таныш булмаган кешеләр чемоданнар ташый башлагач куркып калды. Бу ни хәл? Моның кадәр әйберне мин кая куярга тиеш дип ул кабатлап сорап торды. Фатирының алгы бүлмәсен шыплап тутырып куйдылар. 14-нче чемоданын тотып ишектән Җиһания үзе керде дә әнисенең иңеннән кычып, «Миңа һәм оныгыңа бик күп изге гамәлләр кылып яшисең. Сине сөендерәсем килде. Шоколад конфетларның төрлесе бар. Җаның теләгәнен аша, дусларыңа, туганнарга бүләк ит. Гатия белән Роза да рәхәтләнеп ашасыннар. Матур-матур күлмәкләр алдым. Рәхмәт, балам, син минем улым да, кызым да, тормыштагы бердән-бер таянычым да», дип балалар кебек үксеп елап җибәрде. Олыгайган көнеңдә Гатияның кызы Розаны тәрбияләү, көндә дәрес әзерләтүнең җиңел түгел икәнен аңлыйм. Тик нишликсең, язмышка язылганнан узып булмый бит әни. Тормышымнан зарланып еламыйм ич мин, кызым. Үз балаларым, мин авырсынмыйм. Ялгыз яшәү дә рәхәт булмас иде. Өстәл тулы ризык, балам. Европадан килгән дусларыңны да чакыр, кунак итик. Шул чак ишектән ипләп кенә Алин, аның артыннан Әминә керде дә дәвәнисен кочаклап алды. Булары үзләренчә сюрприз ясадылар. Әнием, Казанга делегация белән килгәнне, алар янында булырга тиеш икәнемне дә беләсең. 17 европалы миңа ышанып килде. Кунакханәдә нәрсә булмас, синең янда йокларга Әминә кала дип, Алин белән тиз-тиз генә ашап алдылар да кунакханәгә киттеләр. Әминә дәвәнисе белән башта тәмләп ашады, аннары кочагына кереп йокларга ятты. Төн уртасына кадәр әбисеннән әкият сөйләтте, тыңлап туйгач пышылдап кына, «Мине бер малай ярата», диде. Гөлстан аның аркасыннан сөя-сөя 14 яшьлек оныгының эш серләрен уртаклашты. Әтидән туган көнемә эт алып кайтуын сорадым. Исемен Акбай дип куштык. Рәхмәт, кызым, кылак ияләшкән исем кушкансың. Әминә дәвәнисенең җылы кочагында үзенең хыялларын сөйли-сөйли татлы йокыга талды. Соңгы сүз. Гомер юлы тиз йөрешле поезд кебек, ыргылып алга чаба. Тормышны бизи торган матур вакыйгалар мизгел ичендә уза да китә. 15 елдан артык вакыт ичендә Европа илләре буйлап татар җәмгыяте эшчәнлеген җәелдерү буенча Җиһания, Ален, кызлары Ясминә, Әминә, кияүе Ланс, оныклары Айша узган юлларны исәпләсәң, ничә чакрымнарга җыйналыр иде икән. Алар салган сукмактан меңләгән татар халкы атлый. Чит илдә яшәүче татарлар өчен Җиһания яңа идеяләр тудыручы, юл сузучы лидер. Кайчандыр әнисе белән хыялланып утырган аулагый чарасын ул Бельгиядән генә түгел, Голландиядән, Германиядән дә алтын куллы милләттәшләрен чакырып, зур бәйрәм итеп уздырды. Әнисенең үзен дә чакырды. Үз заманындагы җырларны тирән моң белән башкаруын җанына рәхәтлек алып тыңлады. Җиһания ул көнне үзенә бер ачышта ясады. Татар хатын-кызы кайсы гына чит илдә яшәсә дә, туган ягында җанына үтеп кереп калган җырларны онытмый икән. Күбәләгем, Җимга, Ярангөл, Олы юлның тузаны кебек классик җырларны кабат-кабат җырладылар. Җыр ул кешенең мәңгелек юлдашы. Аулагый бәйрәме көнне мәдәни үзәк татар җырына күмелде. Үзәк җитәкчесе Александр Николаевичның Бельгиядә төрле милләт вәкилләре яши, әмма татарлар кебек бердәм булып, үзләренең мәдәниятен саклап, гырыф-гадәтләрен үзләреннән алмашка килүче буынга калдыру өчен тырышып йөргән бер генә милләт тә юк. Чөнки аларның Җиһания Бариева кебек лидерлары юк дигән сүзе һәр татарның йөрәгенә үтеп керде. Җиһания милләт җанлы татарларны Европа илләре буйлап төрле чаралар оештырып йөргән вакытта очрата, һәм алар үзләреннән үзләре якын дусларга әйләнәләр. Парижда ышанычлы дусты Луиза Бухараева булса, Германиядә Флюзә белән Артур Ишмәтовлар, Голландиядә Лейсән белән Булат, Эстониядә, Латвиядә дә татар булулары белән горурланып яшәүче милләттәшләр бик күп. Һәр кайсы татар китабы укый, татар милләте белән бәйле булган бер генә чарада да катнашмыйча калмый. Җиһания милләттәшләре белән тыгыз элемтәдә яши. Франциядә, Эстониядә узган сабан туйларга 2 катлы автобуслар белән бардылар. Бер генә бәйрәм дә эчпочмаксыз, чәкчәксез, балсыз узмый. Бер-берсенә гаиләләре белән кунакларга йөрешәләр.
Аулагый бәйрәменә Германиядан килгән татар гаиләсе Флүзә белән Артурны киштән үк үзләренә кунакка дәштеләр. Төне буе татарча җырладылар. Күңелләре белән алар шушы вакытта туган як тугайларында, болыннарында узган балачакларын күз алдына китереп, йөрәк аша яшьлекнең самими рәхәтлеген тойдылар. Туган яклары белән бәйле истәлекләрне яңарттылар. Чит илдә яшәүче татарларның бер-берсе белән очрашса, сөйләшеп, сүзләре бетми. Яңадан нинди бәйрәм оештырабыз, Европаның кайсы иленә барабыз, милләт анасы дип меңләгән күзләр Җиһаниягә төбәлә. Германиянең Бонн шәһәренә Казаннан Кәрим Тинчурин театры, Брюссельгә Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры артистлары килә. Февраль айында Советлар Союзы герое Муса Җәлилне искә алу чарасы үткәрелә. Җәлилнең Муабит төрмәсендә язган шигырьләр дәфтәренең икесе Рәсәй илчелегенә Бельгияле Андре Тимерманс аша алып кайтып тапшырыла. Җиһания аның йортына барды, хатыны Меврау Фоглен белән танышты һәм алар дуслар булып яшәделәр. Андре Җәлил белән әсирлектә бергә булган, аның каһарман йөрәкле совет солдаты икәнен күргән, белгән. Бу хакта Җиһания газеталарга эчтәлекле мәкаләләр язды. Европа белән Татарстан арасында ныклы иҗади күпер салынган. Сабан туйлар үткәргәндә артистларны чит илдә яшәүче милләттәшләребез якын туганнары кебек көтеп алалар. Җиһаниянең күңелендәге моңлы тавышы кызлары Ясминә белән Әминәдә дә дәвам итә. Икесе дә җыр бәйгеләрендә катнашалар. 2016 елда Казанда гөрләп узатырган татар моңы җыр бәйгесендә кызы Әминә чыгыш ясавы аның тормышында зур вакыйга булды. Татарча бер акцентсыз җырлый һәм сөйләшә алуы үз милләтен чит илдә танытучы татар кызы үсә дигән сүз. Бөтен дөнья татар конгрессы корылтайларында чыгыш ясаганда Җиһаниянең дә Ясминәнең дә милләттәшләренә сөйләр сүзләре күп була. Алар күптәнге олы хыялларын чынга ашырдылар. Европа балаларын татар теленә өйрәтү өчен Испаниядә җәйге лагерь ачтылар. 2 ай дәвамында анда 17 яшькә кадәрге укучылар ял итә. Алар белән Казаннан Мәгариф министрлыгы аша китерелгән тәҗрибәле укытучылар шөгыльләнә. Балалар урта диңгездә рәхәтләнеп су кыена, экскурсияләргә йөриләр. Диңгез читләре буйлап тыз таулары тезелеп киткән. Алар кояшлы Испания табигатенә табигый матурлык исти. Җиһания дә җәйге отпускасын балалар янында уздыра. Алар әниләре белән бергә буыннарга шифа бирә торган тыз һәм ләм күлләренә йөриләр. 5 чакрым араны җәяүләп узу өчен дә тигез юл салынган. Җирле халык физик актив тормыш алып баруга зур игътибар бирә. Өлкән яшьтәге әби-бабайларның күпчелеге велосипедта йөри. Җиһаниянең тәнендәге һәр күзәнәге туган ягы белән тыгыз элемтәдә яшәү сулышы белән сулый. Туган җир, туган туфрак җылысы. Һәр милләт кешесенең җанына, канына сиңгән шушы төшенчә кешене кайда гына яшәсә дә кеше итеп саклый. Ул туган ягыннан килгән якыннарын, дусларын Брюссельдәге һәм Испаниядәге йортларында зур кунак итеп кабул итә. Үзләренең шәхси машиналары белән аэропорттан каршы ала, шәһәрнең барлык истәлекле урыннарында йөртә. Җиһания тормыш юлын узуны еш кына хаҗ сәфәре кылу белән чагыштыра. Нәкъ тормыштагы кебек, хаҗ кылырга һәр кем үз максаты, үз уе, үз нияте белән бара. Абынсаң, өстеңнән таптап китәләр. Сине берәү дә күрми, үз аягыңа үзең торып баса алсаң гына юлыңны дәвам итә аласың. Яшәешнең күзгә күренми торган тирән сере бар. Һәр кемнең гомер юлында башкаларга кылган изге гамәлләре белән бергә кара ташлары да чабуына ябышып йөри. Көннәрдән бер көнне кеше үзе җыйган ташларга үзе сөртенеп аяктан йыгыла. Аягыңа торып басарга һәм тормышыңны яңадан башларга көчең җитәрме? Чит илдә дә үзеңне табу һәм кара ташларга абынмыйча, сөртенмичә яшәр өчен тауны этеп бара торган илаһи көч кирәк.